Россияда Советский Союз заманынан башлап без bütün халыклар шундый хәлгә килде. Этник биюләр өйрәнелмәгән. Бар штучный хореографлар, которые өйрәнгәннәр, аны менә Мәскәүдә бик хәзер рус биюен күтәрәләр. Областные особенности диләр. Мин уйлыйм, бездә татарларда да шулай булырга тиеш. Аякны чалабыз. Арка, алга, алга. Әйдә. Çalıştırу. Менә шул дүрт хәрәкәттән без бию. Татар дәүләт җырхан бию ансамбльгә киләсе елга 85 ел тула. Безнең сәхнәбез юк. Сәхнәбез булса, без рәхәтләнеп круглый год бы работали на интуриста, на работу, на желающих обучать татарскому танцу. Ну, без генә. Аны бит тагын да можно киңәйтергә. Шаулыйбыз, итәбез. Безнең сәхнәбез юк. Сорасагыз, кемне Үзбекстанда үзбек биюне белә, беренче положениене күрсәт. Ул беренче положение менә бу. Өченче положение бөтенесе була. Дөньяда бөтенесе белә. Татар биюдә ничектер менә Казанга килгәч мин сорадым. Кайда беренче положение, кайда икенче, кайда өченче? Ничек положениелар? Ну, шулай була, монда, тәртибе юк бит. Һәм мәктәбе юк. Миңа калса шундый мәктәпне ясаса, һәрбер теге сәнгать мәктәбендәме, студияларда, башка җирләрдә беренчедән бу хореография училищесы, икенчедән бу сәнгать институтта, өченчесе бу миңа калса консерваториядә бит безнең югары белем бар хореографиядән. Менә анда шул мәктәпне дөрес итеп өйрәнсәләр, ничектер татар биюне без бер тәртипкә китерә алабыз дип уйлыйм. Күпер ясыйбыз. Җегетләр белән, кызлар белән. Хәзер без Гөлсинә белән башлыйбыз, әйме? Гөлсинә, әйдә килде. Мин кызларга киттем, Гөлсинә егетләргә китте. Мин капка аша, килә. Ага. Икенче пар китте. Әйдә. Так. Без биебез. Мин киттем кызлар янына. Простой егеткә өйрәтәләр аның милли биюен и анда теге станокта сез беләсез инде, допустим, плие татарча, анда белмим Гран Батман башкортча там. Ну или анда белмим башка хәрәкәт. И теге чёрт, нишләп менә башкортча эшләй күбрәк? Нишләп менә теге татарча, нормальный теге безнеке булганга нормальный булды. Нишләп менә башкача шундый кайфовый или кавказский шундый кайфовый, да? Или цыганский Гран Батман. Так кайфуешь, да? Ну потом, ладно, татарча, давайте, немножко по-татарча. Да. И вот мине как бы вот мен аны теге галим кеше түгел, мен аны теге ул сорауга ничектер мотор формалаштырам, мен просто гади менә теге урамдагы егетне туктатып сораган кебек. Менә шундый теге эштәге ниндидер конфликт туадыр. То есть миндә шундый темперамент, әтидән, бабайдан күчкән шундый кан, кызып китә торган, киң хәрәкәтләр ярата торган, сугышырга ярата торган, анда белмим, кызлар кышырга ярата. Миңа менә шундый бию тәкъдим итәләр. Ботларны кыскан, мин теге үземне аның белән ассоциировать итә алмыйм вообще никак.
То есть бұл менің бию түгел, как будто бы. Башқұрт бию якынрақ дейсің. Да, может мен башқұрт. Исмаил, Альберт Исмаил бит 35 яшы, 40 яшты болған сөздің башқұрт екенін аңлады. Башта татар деп жылап башқұрт. Тоже башқұрт. Пока не поздно, перепись был вообще башқұрт. Да? Вот бұл просто қазір шундай экспресс. Вот. И мында енді сұрау туа. Біз вообще қанағатмы өзі біздің бию білен, жоқ ма? Ана екінші сұрау туа. Өзіңнің мәдениетің білен сен қанағат болмасаң, ол может сенде проблемадыр. Мәдениетті түгілдір. Или все-таки біз мәдениетні хал етемізме, жоқ ма? Вот шундай сұраулар туа. Бұнда керді сұрауны башта дұрыс қойыра керек. Нешік танытыра белгілі. Яқшы SMM-шіклар, яқшы мотор видео, мотор киім, һәм интернетқа шығара. Таныту, мен апаса ол проблем түгіл. Проблема түпкәрәк. Вообще, қанағат мы біз, жоқ ма?